بسم الله الرحمن الرحيم رحمته ومرحمته بزلرگا شكسز درجة كين بولغان الله اسم بلان اختبار غزغا بتن دنيا تطرلار كنغرسنن باشقرستان وكيلغي باشقرستان تطرلار ملي مدني افتانوميسنن بيك اسلام تغليمتنا باغشلانغان ديني اجتماعي برغرامسنن بغنگ شغرلشن تقديمي تبس السلام عليكم عزيز ملت اول ربم حكمت بلان اش بزنن كونلرني خلق بز انلسن سوزي بزن ديب دغلار كالمكتبز بوغن مختبر شخص تربز روبريكا سندا كمبازيتر فالكلورش كوزان شهر نانكيلغان كونغبز الماس اسخدولين خوش كيلدغز بزنن ستودي بزغا Қош болдық, ассаламу алейкум. Бик шат сіздің тапшырыңызда бүгін көрінерге. Алмас қардаш, біз сізіне яш ғалим деп тақдим етеміз халқымызға. Сіз Петербург шәһәрінде аспирант турада оқисыз. Мына шул оқуыңыз қайда һәм фәнни юнәлішіңіз неден ғибарат? Шунысын айтыңыз әлі. Рахмат, біріншіден енді оқуым болды Қазан дәулет консерваториясы. Ол баян юнәліші бойынша тәмамланды. Мен өзім баян бойынша бірнеше айлар бойы оқыдым, кішкене жастан. Соңынан 3 жыл өзіп, мен түркология юнәліші бойынша Қазан федерал университетінде оқыған ем. Анда түркология һәм ислам дүниесі тарихын үйренген ек, мәдениетін. Соңынан шул Петербургта болған мақсус біздің фольклорға байлы бүтін Россияның этнографик юнәлішлерін үйренген, ойын құралларын үйренген бір бөлік бар екен инструментоведение. Һәм шул мақсус бөлік ойын құралларына бағышланған фән яғын үйрену. Юнәлішін мен енді үйренерге ниет қылдым. Чөнки Россияда шул юнәліш бойынша шул Петербург, Россия тарих Россия мәдәният тарихи институтында ғана аларға була. Алмас қардаш, сіздің фәнни жетекшіңіз кім? Һәм диссертацияңыздың есімі нешік есімнәләшәт? Фәнни жетекшім Аллаһ рахматы белән татар кішісі болды Динар Айдарын Булатова. Ул инде өзі де шул этнографик ойын құралларына бағышлап фәнни эшләр эшләп килгәне, шуннан да беләм. Инде Қазан дәулет консерваториясында оқып, ол фәнни эшләрен яқлап шыққан и һәм инде Петербургка юл тотты. Һәм Динар Айдарында оқуымны дәвам итү минем өчен бик зур шәрәфлек. Һәм инде менә шул біздің бүгінгі көндә актуаль булып торган татар ойын құралларын торгызу юнәлешен алырга булдым. Әлбәттә, күп төрки дөньяның өзінің милли ойын құралары оркестрлары да бар. Хәтта біздің команда әлі Татарстанда, Қазанда өз ойын құралары, оркестрлары біз жоқ. Шулай да біздің дәулет фольклор ойын құралары ансамбілі бар, Фейз Рахманов жетекшілігінде. Соңынан түрлі кішкене оркестрлар да бар, Татарика, Қазан Нұры. Мәлекен тіге тулайым бүтін спектрда біздің милли ойын құралары көрсетілмеген, қызғанышқа һәм бір оркестрда шәтілмеген, һәм фәнни ішім шул юнәлішіне алып, Татарстанның милли ойын құралары оркестр концепциясы фәнни ішім бола. Алмас қардаш, бізге мағлум болуынша, сіз өзіңізде Алпар музыкал түркімінің жетекшісі. Нені аңлата бұл Алпар кәлимесі? Әйе, әлбәттә, Алпар ол шундай бұрынғы сөзлерге ята, һәм алып деген сөз инде біздің әби бабайларыбыздан келген батыр, баһадир, әлекеге русша әйтмешли великан деген мәгінен аңлата инде. Һәм шулай ук Алпар ар харфин, ар компоненттың кисәкшісін тәшкил итә, бу инде татар, болгар, биләр, әр деген әйбер кешелекне аңлата, һәм Алпар дигәч без менә шул батырлыкны, егетлекне күтәргә теләдек, чөнки репертуарыбызда дастаннар,
бәйет мәнәжәтләр, шулай ук мақсус эпос һәм инде менә бу шәшәнлек багышлау жанрларын алып, уен кораларында үстерү шундый зур максатлар куйган ик. Чөнки ул да бүген бик актуаль сорау, ерлекне үстерү, батырлыкны күрсәтү һәм безнең илгә, безнең дәүләткә кирәк әйбер. Фәүзия Байрамованың фәнни эзләнүләренә караганда, алпар кәлимәсе бу Болгар җирләрендә, Болгар дәүләтендә борынгы бик иске заманнарда яшәгән 2 метр, 3, 4 метрлы буйлы кешеләр турында да бәян ителә. Димәк, алпар, димәк, баһадирлар, бик озын буйлы кешеләр, гайрәтле кешелек тарихының исеме булып да килеп кергәндер. Шулаймы? Әйтергә мөмкин, әмма ләкин шулай да без бөтен Төрки дөньяга таралган кәлимәне алдык. Монда инде төрекләр аны Альпер диләр. Ул инде кыпчаклы стилемдә дә бар Алпар дигән. Аңа да карамастан топонимик Болгарга яткан Алпарова дигән Алпар авылы да бар. Шуңа күрә әйтәсем килә бу инде күбрәк җирле атамыш һәм әгәр дә анда шундый риваятлар калган икән, ул бөек адамнар буенча мына әйтергә мөмкин, әмма ләкин без күбрәк шундый җыелма, образ буларак җыелма үзебезгә нидер рухны ирлекне күрсәтә торган, ирлекне үстерә торган образ буларак алган ик, чөнки шуннан да бүген без инде атка атланып каядыр һөҗүмнәр ясамыйбыз, әмма ләкин андый теге достижениелар кирәк дип әйтәм. Ашышлар кирәк, яңарышлар кирәк. Һәм менә бу бүгенге әзрәк матриархатлыкка төшкән дәүләт кызганышка без шул ирлек белән, батырлык белән үзебезне чыныктырып шундыйрак зур катламлы дастанларга, касидәләргә, бәйт мәҗәтләргә яткан катламнарны алып күтәрергә ниятләр тора иде. Алмас кардаш, динебез ислам тормыш динебез. Тормыш. Бу тормышта хезмәт итүнең үз вакыты бар. Гыбадат итүнең үз вакыты бар. Гылым алуның үз вакыты бар. Ә менә күңел ачуның, бәйрәм итүнең дә үз вакыты бар. Ә безнең күңелләребез һәр шак, һәр заман шатлык, куаныч, җыр, моң белән тулы булса, ул күңелле була. Әйе, мин сезнең белән риза. Шуңа күрә әйдәгез, мин сезгә берәр көйләрне башкарыйм. Алмас кардаш, менә тормышта табигатьнең матурлыгы күзебезгә рәхәт бирә. Чәчәкләрнең хуш исе борыныбызга, яхшы тәмле ризык безнең тәнебезгә сихат бирә. Ә инде моң, бер гармония, тәртипкә салынган җыр җаныбызга, колагыбызга рәхәт бирә. Менә сез кулыгызда тоткан шушы музыка коралы хакында сөйләгез әле. Әйе, әлбәттә, монда дин ягыннан килсәк, күп каршылыклар бар инде. Әлбәттә, бу чөнки канунлар ягыннан карасак, бик дөрес түгел уен кораларында уйнавы. Әмма ләкин безнең шундый бер күркәм катлам бар, бәйет мәнәҗәтләр һәм бу әлбәттә безнең сарай мәдәниятенә якын һәм инде болгарлыкка килә торган мәдәниятләрнең берсе, чөнки моның шигъриятдә шарык нөсхи ята һәм инде бәрмә уен кораллары куллана. Гадәттә ул бәйет мәнәҗәтләрдә. Шулай ук безнең төрки мәдәниятка якын булган, хас булган уен коралларның берсе ул думбыра.
Думбыраның да түрләре күп. Бүгінгі күндә қызғаныш қазан татарлары думбырада ойнауны фәкать ұнатқандар, һәм инде югалтқандар дип әйтергә була. Чөнки без күбрәк вайн гармунга кызыгып, шәһәр тормышына кызыгып, такмак киләргә кызыгып, бәлки рус мәдәниятен куып, шитил мәдәниятен куып, бу борынгы катламны төшереп калдырдык. Әлбәттә, бу ныңкыралы гармон байына караганда түбәнрәк тавышлы, ясауы да уңайсызрак. Әйтәсем килә, дин көчле булуы да шулай ук үзенең йогынтысын ясады. Чөнки канунларга нигезләнеп, уен коралларын үстермәскә дигән карар иштәйдек хәзрәтләрдән инде һәм күбрәк не бу бәйт нәҗәт аһәңе ничектер абыстайлардан килгән, әниләрдән килгән һәм инде шуннан да бу беренче, икенче дөнья сугышыннан тәсир иткән менә бу мәдәниятка. Чөнки ата-бабаларыбыз кайтмагач күбрәк ир кешеләр аны җиткезә алмаган. Әмма шарк иленә карасак, анда күбрәк менә шул нәшит инде менә бу нәшит жанрасын дини җырларына күбрәк ир кешеләре тарата. Фәкать алар шулар башкара хатын-кызларны күрмәсен дини җырларын җырлаганда. Менә шул безнең бер феномен дип әйтергә була, чөнки дөресен әйткәндә галимнәребез әйтә, алар үй эшләрен эшләгәндә, абыстайлар җыелганда, нидер бер бәйрәм мәҗлесләрдә хатын-кызлар махсус шул мәнәҗәт бәйетләренә ишетеп алып, җырлап, багышлап, аларны тапшыра алганнар буыннан буынга. Бүген күрсәк, ир кешеләр бик сирәк җырлый башкара, һәм дә миңа калса бу әзрәк проблема, чөнки ике яклы аны үстерергә кирәк. Һәм бу үзе бер мәдәният ачкычы. Безнең гарәп илләре белән бәйләнгән, шарык мәдәнияте белән Иран фарсы мәдәниятенә бәйләгән бер шундый катлам дип әйтергә була. Аны үстерергә кирәк. Һәм монда без ике якка бүленәбез. Әлбәттә инде бу кыпчаклы компонент, дала музыкаль мәдәнияте, монда думбыра кулланыла, әлбәттә бу дини башкаруларда да кулланылган. Һәм инде танбур, ул инде күбрәк Урта Азиядан килгән, һәм инде шәрык компоненты белән бәйләнгән уен коралы. Анда касидәләрдә башкарылган, ул инде шул Кыйса Исовларда килә торган бер музыкаль поэтик жанры дип әйтергә була. Менә шул уен коралларын үстереп, акустик юнәлешләрне торгызып, без үзебезнең мәдәниятебезне байытырык. Чөнки ризалашырга кирәкми менә шул гармон баянга гына. Без ул безнең стереотипик ятты, сувенир фикерләү. Әмма ләкин катламнар зур, шуннан да күп бәйт мәнәҗәтләр, риваятлар белән килгән борынгы-борынгы катламларга килә. Һәм инде этнографик экспедициялардан җыелып алынган музыкаль мәдәният, этнографлар, фольклористлар, шулай ук Нақи Исәнбәт, Махмуд Илмеджанов, бүгенге эшләрне алып баручы Казан дәүләт консерваториясындагы этнографик бүлек, болар инде испатлы безнең менә шул бәйт мәнәҗәт әсбабы шундый аерым игътибарга лаек. Шыннан да һәм без аны шәһәр җыр традициясына кала аерым өйрәнеп кертеп җибәргә кирәк. Иң кызыгы нәрсәдә ул бәйт мәнәҗәтләрен гармондамы, баянда уйнап башкарып булмый. Ул ятмый аңа. Аңа ята фәкат думбыра, танбур, дәф кебек уен кораллары, һәм ул шуның асылы да. Миңа Геннадий Михайлович, минем остазым, крәшен булса да, бик зур йыгынты ясап, менә шул мәдәниятне торгызырга ярдәм итте ул атаклы фән кешесе һәм минем остаз. Монда безнең остаз белән аның шәкерде, менә бу механизм бөтен эштә дә булырга тиеш.
һәм уен кораллары ясауда да хәзер без аны үстерәбез, бу уен кораллары ясау, укытуларында һәм әлбәттә бу бәйт мөнәҗәт жанрларын башкара белү дә кирәк, чөнки моның үзенең бер әсбәбе бар. Алмас кардәшем, менә милләтне аякта тоткан кыш ул дин ислам дибез. Заман галимләребез мәдәният, сәнгать, музыка дип тә әйтәләр. Бу бөек җырчыбыз Илһам Шакировның сүзләре. Менә бөек Болгарның инде шәһәре, авыллары да бер нәрсәсе дә калмады, җир белән тигезләнде. Ләкин аның моңы, җыры гасырлардан гасырларга, йөрәкләрдән йөрәкләргә күчте һәм менә ул яшьләрнең күңел түрендә хәтер тартмасында. Безгә менә шушы Болгар заманында уйналган уен кораллары хакында сөйләп, шуларны да уйнап күрсәтсәгез иде. Әйе, әлбәттә, башкарыйк. Алмас кардәшебез, әлбәттә, һәр кешенең күңеле тулы шатлык, куанычлар була. Хәл итәргә кирәк булган мәсьәләләре була. Кешенең хыяллары була. Хыяллары булган кешенең киләчәге була. Әйтегез әле, менә сез киләчәктә нинди өмет, нинди хыял белән гомер кичерәсез? Шуларны да безгә бәян итегез әле. Әйе, бүген безнең планнар шактый инде.
Bu oyun kuralları kubrek bizden bugünkü tırmışta şağılıların yıllarını izleyibiz. Şularının birisi benim kompozitor işim. Bu benim hala başlanıp kına kitken. Ama lakin şulay yok kızıklı hem nedir neticelerge kilgen Sünnetçi Babay spektakline muzika yazu. Hem özüm kompozitor bularak bu eserde beyt menajer janrlarına tayanıp bu def, dumbra, kuray Kılkubuz kibik oyun kurallarına negizlenip spektaklige maksus şunday atmosfera kirtirge mümkinlik boldu. Hem indi Sünnetçi Babay hazır Abdulla Kariyev teatrında işlep kile. Bugün 13 noyabr günü hazır indi bizden qabat koyabız ana. Anda Asghar Shakirov tüp rolini oynay, özi Sünnetçi Babayna. Hem sünnet toyu özü bir yuğalgan, unutulgan yola kibik biz anı matur etip sahnalaştırdık. Renat Abay Ayopov mına şunday zor sahna etip kursatırga buldu. Hem şundan da şarık medeniyeti anı şul yaş malaylarını indi jigit bulgan sünnet toyu etip zorlap anın şundan da ul künni sultan buluğu kibik etip kursatuları var. Bizde sünnet toyun uzdıru alayık zor kibik uzdırılmağın kibik. Çünkü sınğı 100 yılda anın kaygıları yok. Hazır indi biz meşul şarık Türkî medeniyetke yakın bulu ispetten şul sünnet toyların hem indi Gayas İshaqi eserlerinden kömeklengen bir neşe kalüpüşçü kız 200 yıldan sonra inkaras hem indi meşul ul ali üylenmegen idi eserlerin birleştirip sahnelaştırılgan spektakl bugünkü zamanıdagı bugün meşul inkaras problemasın aşa şul yaktan da çünkü munda indi sosyal problemlar da bar hem indi şunday zor fundamental sıraular tuğa, mine bu Sünnetçi Babay nindi gine ağırlıklar körmey, tırmışında hatını öle, hem indi mine şul sosyal problemlarını şişüde, ona indi ul hırmet itilgen, avulda hırmet itilgen kişi bularak, ona kub halık ona mürajağat itken bulgan. Bu şunday kümek, obraz, elbette Sünnetçi Babaylar bulgan avullarda, hem indi şunday bizning kunlikda barliqqa kelgan savollarga javob beratirgan ustoz babaylar, ustoz bikalar albatta bo'lgan. Ham endi mana shu Asghar abi Shakirov o'ynagan obraz ko'zlardan yoshlar chiqa, o'zi bizning bobolarimizni esga olib, aning mana endi shajara o'qigan shoqda mana shu o'zi bir zo'r og'ash endi birinchi sunnatga o'tirtgan ustazlardan annan tın kilgen çakırlar birden bir meşul ustazlıkını devam etken şajarası ul bir kişiliğe bir indi hazır anı devam etip başkarga gerek her işte de benim meselen folklor yönelişinden şajaram şulayık tuğla bularga deyiş anı yazıp çıkarga da gerek Gina Mikhailovich Makarov anın ustazı bulup Mahmud Nigmejanov anın ustazı bularak tağın folklorçılar şunday özi biz folklorçı şajarası profesional şajarı deb etirge bulayındanı hazretlerinin öz şajarası icazısı muzikal oyun kurallarında özi bir şajarı hem indi kumumen gayle şajarasında bilu zarur bit mina bu bütün eybirler bizning İslam dinini kabul etu 1100 yıllığı şulay aktual bulup yata, ham bu spektakl şunday mina bu bir neşe faktorunun birleşip jemişi deb aytırga bula. Ham min bik bahtlı mina şul spektaklga milli oyun kuralların kullanıp şunday muzika yazuum mümkinligine. Ham sizni elbette eğer de Kazanda bolsağız belki biz munda da ele kilirbiz. Abdulla Kariyev teatrı şul Sünnetçi Babay Eserin sahnelaştırılgan versiyasını kursatasız kele. Allah nasip eylesin. Almaz kardeş, mana sizni tinglagach, hiyal, nindi
ләззәтлі син, деп әйтәсі келә. Әлбәттә, халқыбызны хөрмәт һәм бөйүклек иясе иткән Ғаяз Исхақи, біз аның әлбәттә әсәрләрен беләбез. Менә Сөннәтче бабай әсәре генә ул бу кадәр халқыбызның мәдәни тормышын, мәгърифәтен күрсәтә. Һәм дә әлбәттә Сөннәт ул пайгамбәрләребездән калган бер фазилет булуы хакында монда бу әсәр безнең тормыш көнкүрешебезне бизи. Сезгә тагы да рәхмәт әйтәбез. Мөхтәбәр шәхесләребез рубрикасында бүген Казан шәһәреннән яш галим, фольклорчы Алмаз Асхадуллин булды. Бүгенге программабыз инде ахырына якынлашты. Без аны Алмаз Асхадуллинның музыкаль композициясы белән тәмам итәбез. Изге мәүлет айында, 12-нче кишендә, туды нурлы пәйгамбәр, сөендереп барсында, тугашта ул пәйгамбәр, башын сәждәгә иде. Ла илаһа илләллаһ дип бер бармагын күтәрде. Мәрхәбә я мәрхәбә, җир йөзен нурга күмде. Мәрхәбә я мәрхәбә, мәҗүс утыны сүндерде. Өмәтеңнең салават безгә җәннәт теләде. Адашкан адамнәргә туры юлны күрсәттең. Ла илаһа илләллаһ, ла илаһа илләллаһ, ла илаһа илләллаһ. Мухаммад хабиб Аллах, ла илаһа илләллаһ, ла илаһа илләллаһ, ла илаһа илләллаһ. Мухаммад расулуллаһ. Сусаганда Әминә, нур кызлары килделәр, савыт тулы ширбәтне анасына бирделәр. Аппак иде ул кардан, татлы иде ул балдан, салкын иде ул бозыдан, шундук сусауны баскан. Караңгылыкны куып килделәр фәрештәләр, соңгы рәсүл килде дип сәләмнәрен әйттеләр. Тугашта ул пәйгамбәр башын сәждәгә иде. Ла илаһа илләллаһ дип бер бармагын күтәрде. Ла илаһа илләллаһ, ла илаһа илләллаһ, ла илаһа илләллаһ. Мухаммад хабиб Аллаһ, ла илаһа илләллаһ, ла илаһа илләллаһ, ла илаһа илләллаһ. Мухаммад расулуллаһ. Я мәрхәба, җир йөзен нурга күмде. Мәрхәба, я мәрхәба, мәҗүс утыны сүндерде. Өмәтеңнән салават безгә җәннәт теләде. Аташкан адамнәргә туры юлны күрсәттең. Изге мәүлет айында, 12-нче кишендә, туды нурлы пәйгамбәр, сөендереп барсында. Тугашта ул пәйгамбәр башын сәждәгә иде. Ла илаһа илләллаһ дип бер бармагын